Узган 2 елда республикада 3500 учреждение тиз ерешлі интернет катташтырылған. Әйтик, Татарстанда 305 тұрак пункт бірінші тапқыр интернеттен файдалана башлады. Бу эш быйылғы цифрлаштыру елында да дәвам итә. Интернет республиканың тагын 60-тан артык тұрак пунктында барлыкка килергә тиеш. Моның өчен тагын 1000 база станциясы төзелә. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган республика киңәшмәсендә төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин хәбәр итте. Быйыл нинди яңа IT-парклар барлыкка килүе белән хәбәрче бездә кызыксынды. Цифрлаштыру елында Татарстанда барлык мәктәпләрдә интернеттан файдалана, укытучылар яңа ноутбуклар ала. 24 мең гаджетка миллиард сумнан артык акча тотылырга тиеш. Тип югары уку йортларында цифрлаштыру кафедралары булдырыла. Студентлар профильле белем белән бер рәттән IT күнекмәләрен дә ала. Табиблар компьютер технологияләре ярдәмендә операция ясауны үзләштерә. Республика клиник хастаханәсен масштаблы җиһазландыру көтә. Максат ясалма интеллектны югары дәрәҗәдә куллану. Пациент, поступая в больницу, у него появляется такой небольшой браслетик. Пациент хастаханәгә керүгә аңа уникаль цифрлы кодлы махсус браслет бирелә. Шунда барлык дәвалау процедураларда теркәлеп бара. Шулай итеп, без дәвалау процессының ачык булуын тәэмин итә алабыз. Бездә чын электрон медицина картасы барлыкка килә. Анда пациент белән барлык гамәлләрдә теркәлә. Быел дәүләт хезмәтләреннән 95%-га кадәр дистанцион рәвештә файдалану мөмкинлеге туа. Татарстанда цифрлаштыру елы йомаклары турында Спартак дигән яңа IT-паркта хисаптарга җыйналалар. Ул элеккеге аяк киемнәре фабрикасы урынында төзелә. Небольшую модель цифрового города. Айрым белгәнгән урында цифрлы акыллы шәһәрнең зур булмаган моделе сынала. Булар акыллы светофорлар, яктырту җиһазлары, кибетләр белән бәйле мәсьәләләр. Шул рәвешле акыллы шәһәр параметрлары тикшерелә. Казан үзәгендәге инновацион үзәк 3000 проект эшләүчене берләштерә. Бу шактый табыш китерер дип көтелә. Спартак IT-паркы 2022 елның декабрендә ачылыр дип көтелә. Башкалада беренче балалар IT-паркы февраль аенда эшли башлый. Шул вакытта цифрлаштыру елы төрле форумнар, фестивальләр һәм чемпионатлар белән дә истә калыр. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.